Бу гастрольләрдә кем үзен иң яхшы тота, аңа миннән премия. Күпме? 1000. Һәр кешенең үзенең капкыны бар, димме? Ул капкын эченә җимне куясың да тарттырып куясың. Кеше әкрен генә шул җименә таба бара. Әкрен генә җимне тоту белән капкын хай ябыла. Һәм списоктан чыгып та оча. Авыртамы, Гали Галич? Авырта гынамы соң? Бетерә! Бетерә инде. Пирән кебек ашыйсың да. Кем әйтсә, Бүген тагын да матуррак күренәсең. Ник кичә ямьсез идеммени? Исәнмесез. Рамазан Галиев ничек тазарган? Эшләпәсе башына сыймый башлаган. Мин әйтәм, коллективта бердәнбер музыкант син инде. Һәм ул бер меңлек премияне син отырга тиеш бит. Иптәшләр, гафу итегез. Минем бер артистым качты, сакал мыек ябыштырып. Никак таба алмыйм шуны. Күрмәдегезме? Кыйнамыйсыңмы? Юк, юк, әйдә. Тәртиплек бәйгесендә бердәнбер списоктан сызылмаган артист һәм мин бу 1000 тәңкәне аңа бирергә тиеш. Бик зур рәхмәт. Томатный сок өчен үләм инде мин. Менә бүген шушы залда томатный сокны яратучылар бар микән? Бер кул күтәрегез әле. Ого! Бүген минем халык җыелган, томатный сок яратучылар. Менә бәләкәй чактан ук мин томатный сок яратам. Но ләкин нинди генә томатный сокны эчеп карамадым. Иң тәмлесе совет заманасында кибетләрдә саталар е, стаканга салып бирәләр е. Хәтерлисез микән? Менә ничә тиен, ничә тиен, әйе, тоз белән, кырыенда тозы бар, хәтерлисезме? Катып беткән инде ул тоз. Калак белән такы-токы башта сугасың, аннары саласың. Сез дә томатный сок яратасызмы? Или сез сатучы егызмы? Я, ничә тиен торадыр ул? Ничә? 10, 13, ну сезгә тәмнерәк эләккән, безгә су өстәгәннәр, значит. Юк, 10 тиен ия. Менә 11 тиен уже бер телем ипи белән 11 тиен. Ну, аннан да тәмле томатный сокны гомердә дә эчкән юк. Ул вакытта томатный сок ник тәмле иде? Чөнки ул помидордан ясала торган булган. Аңа чын томатлар сала торган булганнардыр инде. Гомумән алганда, ул вакытта мороженое да тәмлерәк ие, бөтен әйбер дә тәмлерәк ие, әйбәтрәк ие. Мое Брежнев заманасында. Менә Брежнев заманасында туганнар кул чабып алсыннар әле. Хәйран җыелдылар микән монда? Во! Рәхмәт. Хәзер Горбачев заманында туганнар кул чабып алсыннар. Менә шул вакыттан ук эшләми башлаганык инде без. Ялкаулык шуннан ук башланган инде, Горбачев заманасыннан ук ул. Менә ничектер имә, менә мин Брежнев заманасындар белән, заманасындагылар белән бераз аралашасым килә. Менә мин әйтәм, Ул вакытта ничек яшәгән икән без сезнең белән кәрәзле телефонсыз? Им, ул вакытта бит кәрәзле телефон юк ие. Ничек яшәгән икән без сезнең белән тимер ишексез? Ул вакытта тимер ишекләр юк ие. Ишекләр, әлхәмдүлилләһ, ачык ие барысы дагын. Автомобильсез ничек яшәгән икән без? Ничек яшәгән икән без сезнең белән интернетсыз? Ничек яшәгән икән без сезнең белән кредитсыз, ипотекасыз? Шаккатам просто менә. Менә болай яшәгән икән без сезнең белән. Пластиковый тәрәзәләр булмады, каты үлмәдек. Каты үлмәдек. Макдональдс булмады, ачтан үлмәдек. Шулай бит? Аллага шөкер, Виагра булмады, таракан кебек үрчедек. О, әбиләр хәзер көлеп утыра, ди бездән, яшьләрдән. Аллага шөкер. Менә безне хәзер өйрәткән булалар. Безне чит илләр өйрәткән була ничек яшәргә. Безне, безнең бабайлар черек бәрәңге ашап Гитлер Германиясен җиңгән. Безне өйрәтеп яткан булалар. Кем алар? Тфу алар. Безне, менә бер көнне рәхмәт, кул чабагучылар бар. Безнең бабайларга рәхмәт. Бер көнне телевизордан күрсәтәләр, Кечкенә генә бала урамнан барганда, тиз генә, бер секунд эчендә урам этенең башыннан сыйпап ала. Эләктереп кенә ала инде. Моны анасы күрә дәген, ой, ужас, кошмар, аның баласы урам этен сыйпап алган. Хәзер баланың кулын күрсәтәләр, андагы инфекция, андагы бактерия кайнап тора инде менә. Хәзер шушы бактерияләр баланы ашап бетерәләр, юкка чыгаралар. Всё. Ярый әле анасының сумочкасында махсус специальный антибактериальный сабын бар. Баланы тиз генә алып кайта да, ваннага утырта да, шул антибактериальный сабын белән баланы чатнатып жуып ата. Һәм Алланың рәхмәте белән антибактериальный сабын баланы исән калдыра, бактерияләрдән азат итә, понимаешь син? Ярый антибактериальный сабын бар, мин әйтәм Алланың рәхмәте, ата бала үләдер я. Ә без сезнең белән ничек исән калдык икән соң алайса, антибактериальный сабынсыз? Мин үзем шәхсән ул урам этләрен сыйпау гына түгел, мин алар белән бергә сөяк кимереп үскән бала. Без без урамда уйный торгач сазга батып бетәдер идек. Бактерияләр үзләре бездән куркадыр я. Безне өйрәткән булалар. Бер көнне телевизордан күрсәтәләр. Бик булдыклы гына шуның кадәр абруйлы бер ханым сөйләшеп утыра. Бүгенге көндәге современный садиклар ди ул. Современный садиклар балаларга дөрес тәрбия бирә һәм тормышка кирәкле сүзләргә өйрәтә ди. Тормышка кирәкле сүзләргә өйрәтә дип утырган була. Тфу! Тормышка кирәкле сүзләр. Менә мин бәләкәй вакытта садикта ялгыш воспитатель апаның аягына 3 килолы гантель төшереп җибәрдем. Беләсезме, күпме тормышка кирәкле сүзләргә өйрәндем? Мин әле моңарчы татар сүзенең моны хәтле бормалы, бормалы икәнен белми идем. Әти белән әнидән башлады, исем кушкан мулла белән тәмамлады. Һәм кызганычка каршы күп кулланырга туры килде ул сүзләрне. Хәзер Аллага шөкер, хәзер әлхәмдүлилләһ әзрәк, сирәк кулланам. Безне өйрәтеп утыралар. Бүгенге көндә бөтен информация телевизор аркылы. Хәзер ә, ул безнең гаиләбезнең тагын бер әгъзасы. 186 канал, нәрсә генә күрсәтмиләр анда. Мин ышанмыйм. Ул 186-ны карап бетерүче кеше юктыр аны. Ул бары тик пульт белән актарыну өчен генә. Менә утырасың да каршысына пулт, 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 оп, шәрә хатын килеп чыга. Югала, киттең дальше шул ук хатынны эзләп бүтән каналлардан. Һәм һәм шуларның берәрсендә һичшиксез берәр американский боевик күрсәтәләр. Хәзер бүгенге көндә инде американский супергеройлар безне, Аллага шөкер, НЛОдан коткара башладылар. Шул НЛО гына җитмәгән инде. Алар безне НЛОдан коткара. Бер көнне күрсәтәләр, бер американский супергерой мотоциклга утырган, аны бер армада монстр куа. НЛО төшкәннәр бүтән планетадан шуның хәтле ямьсез итеп ясаганнар, хәшәрәт итеп ясаганнар. Ул монстрлар белән мине куркытырга теләгәннәр. Мине, татар җегетен куркытырга теләгәннәр. Монстрлар, монстрлар ни алар? Тфу алар! Менә мин яшь вакытта мотоциклга утырып, бер кыз янына йөрдем, күрше авылга. Вот ул авылның җегетләре аракы эчкәч, вот монстр яла. Аларга грим да сыларга кирәкми. Алардан сразу куркасың. Бер тапкыр ГАЗ-53 автомобиленә төялеп кудылар бит, малай. Мин Иж Планете 3 мотоциклында. Тегеләр машинага төялгәннәр. Бер арба монстр миңа шешә белән генә ыргыталар. Мин урамга, тегеләр урамга. Мин тыкрыкка, алар тыкрыкка. Мин күпердән сикертем, алар минем арттан. Мин суны җыртырып чыктым, ә анда уже безнекеләр. Тиз генә мотоциклдан сикереп төштем. Егетләр әйттеләр, нәрсә борчыларсың, барысы да тәртиптә. Мин әйтәм, барысы да тәртиптә, мотоцикл тәртиптә. Ә артта утырган кыз юк. Кайсыдыр сикертмәдә төшеп калган. Бүгенге көндә телевизордан берәр нәрсәне рекламировать итәргә кирәк икән, һичшиксез берәр хатын-кыз чыгаралар. Ул чибәр, ул матур. Хәтта профнастилны дагы рекламировать итәргә кирәк булса, берәр хатын-кызны чыгаралар. Әйтерсең лә, ул сиңа профнастилны килеп кагап, кадаклап кайтып китә. Хәтта һава торышында игътибар иткән булсагыз, бүгенге көндә картага гына чыгармыйлар, ә аны игълан итәргә чыга бер матур чибәр ханым. Ул күлмәк кигән шундый Шундый менә тарттырып куелган, тарттырып куелган. Монда гыдыш, монда быдыш. Кып-кызыл кабартма сыман иреннәр, Брежневнеке сыман каш һәм керфекләр. Бүгенге көндәге Базарлы Матак белән Чистай арасындагы һава торышы. Әйтерсең лә син аны, ул аны сөйләгәндә, син Чистайдагы һава торышын тыңлап торасың. Һәм гомумән алганда, шушы залда утыручы мөлаем, чибәр, современный ханымнарга әйтәсем килә. Хатын-кызның иң төп көзгесе ул диварда, стенада эленеп торучы пыяла гына түгел. Хатын-кызның иң төп көзгесе ул аның тәртипле, әхлаклы, иманлы балалары, ул аның чиста, пөхтә йорты һәм ашатып эчертелгән, төрле яктан канәгать булган аның ире. Исегездә калды.